Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Безнең Ишегалды республика программасын тормышка ашыру дәвам итә. 27-нче комплекста эшләүчеләр ни өчен Ишегалларындагы үзгәрешләрдән канәгать түгел. Чаллы диңгезчеләре Ванесса һәм Элио әтияни булганнар. Дельфинарида Көньяк Америка диңгез мәчесе туган. Статистика мәгълүматлары буенча соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 52 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 10 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 22 июльгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 23465 очрагы билгеле, аларның 20903 терелгән, 44 узган тәүлектә. Чаллыда вакцинация башланганнан бирле барлыгы 94620 кеше беренче компонент белән прививка ясаткан, икенче дозаны 63324 кеше алган. Республикада 733 меңнән артык татарстанлы вакцинация узган, шуларның 496 меңнән артыгы икенче прививканы ясаткан. Бүген 22 июльдә шәһәргә Спутник V вакцинасының 7500 дозасы кайтты. Атна ахырына кадәр Эпивак корона кайтачак. Россиядә паспорттагы мәҗбүри штампларның күбесе гамәлдән чыгардылар. Тиешле карарны ил премьер-министры Михаил Мишустин имзалады. Документтан күренгәнчә, хәзер паспортка яшәү урыны буенча гражданны теркәү һәм хәрби бурыч турында гына мәгълүматы кертелә. Теләге буенча россиялеләр 14 яшькә кадәрге балалары турында элек бирелгән паспортлар һәм булган чит ил паспортлары ИНН кан төркеменә һәм резус фактор турында штампларны куя алалар. Премьер-министр Михаил Мишустин имзалаган яңа карар негізінде документы 5 эш көненнән дә артмыйча рәсмиләштереләчәк. Көтелгән өметләр акланмаган. Чаллыда безнең Ишегалды республика программасын тормышка ашыру дәвам итә, әмма 27-нче комплекста яшәүчеләр үз Ишегалларындагы үзгәрешләрдән канәгать түгел. Нигә сорауга ачыклыкны Лилия Гатина кертте. Площадка, она до конца дома не доведена. Ишегалдында балалар майданчыгы бар, әмма ул тиешенчә эшләнмәгән. Людмила Морозова яңа балалар майданчыгын нәкъ менә шулай сүрәтли. 27-нче комплекста шәһәрдәшебез 40 елдан артык яши. Ишегалдындагы яңарышларны озак еллар көттек, әмма үзгәрешләр бөтенләй куандырмый дип бирде яшәүчеләр. Эскәмияләр аз, чүп, ташларга урыннар җитми. Нам, бабушкам, например, мы вот когда небольшое солнышко, мы бы хотели вот здесь где-то скамейки, нам какой-то уголочек. Вот мы надеялись, что вот это будет площадка, беговая дорожка, велосипед, еще что-то. Вот такие спортивные снаряды. А тут только для маленьких все. А среднему ребенку уже негде поиграть. 27-нче микрорайонда балалы гаиләләр күп яши. Чаллылар безнең Ишегалды республика программасы кысаларында балалар өчен дә, яшьләр өчен дә, пенсионерлар өчен дә кирәк булган барлык эшләр башкарылыр дип өметләнгән. Мы очень недовольны, что нету лавочек. Лавочек очень не хватает. Дети играют, а родителям даже посидеть негде. И куча дорог. На перекрестке дороги, лавочек нет, мусорок нет. И песочница, в принципе, для маленьких, вот я вот сейчас смотрю, она бы нужна была, конечно. Дети иногда гуляют по часу, по полтора, по два, иногда даже не знаешь, куда сесть. Моннан тыш халык ремонт эшләреннән соң, яңгыр яуганнан соң юлларда су җыелуын хәбәр итте. Вот, пожалуйста, это выемка. После того, как заасфальтировали эту дорогу, с той стороны и вот здесь, образуются после дождей очень огромные лужи, которую люди стараются войти. Ну, молодые вон по бордюру идут. Если я пойду, я упаду, значит. А остальные вот где машины стоят. 27-нче комплекста нинди эшләр планлаштырылган һәм халыкның өметләре акланырмы? Без безнең Ишегалды республика программасы вәкилләренә сорау юлладык. Рәсми җавап көтәбез. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллы Ямләне энергетик мәдәният сарае янында һәм студентлар урамы тукталышында Ватан ана мемориаль комплексы янында яңа композицияләр барлыкка киләчәк. Алар айыру полосасында тирә-юньне бизәү өчен урнашачак. Проектлауы белән Горзеленхоз ландшафты дизайнерлары рельеф үзенчәлекләрен, бу аномаль эссе җәйнең һава шартларын яшелләндерү буенча ГОСТларны исәпкә алып шөгыльләнәләр. Клумбалардан 20 меңнән артык чәчәк, петуния, бархатсылар, каллар утыртылачак. Бу таләпчән булмаган һәм матур үсемлекләрнең чәчәк Шурым җәй буена сузыла. Шуңа күрә алар шәһәр халкын көзгә кадәр чәчәк ату белән сөендерәчәк.
Шолы дельфинарийында сүйінішлі хабар, 2 атна әлік анда Көньяк Америка деңгіз мәшісі дүнияға келгені бұл шатлықлы оқиға турында дельфинарий жетекшілігі хабар етті. Мәшінің ота яйсы ана болуы біраз үскәшкіне түгел білгілі болашақ, әліге ол әнесі янында һәм тамашашылар қаршына шықмай. Яңа туған деңгіз мәшісін біріншілерден болып біздің сюжетта көрерге мүмкін. Деңгіз мәшісі 2 июнь күні дүнияға келген улайлы халық алдында шығыш ясарға зір түгіл, әмі оның туы инде бәйрәм. Шулайғы бұл бүтін шахар ішінде шатлықлы вақиға. Оның ауырлығы небары 1 килограммда 200 грамм болған, һәм 2 атна ішінде ол 2 килограмм ауырлық жиған. Деңгіз мәшісі тез һәм актив үсе, бик еш болға қорамастан ол инде дельфиндардың ең популяр жануары де Марсель Зарипов. На настоящий момент малыш активно осваивает пространство. Буквально сегодня он успел цапнуть тренера за руку. Чувствует себя мама и малыш хорошо. Малыш активно, с интересом и с аппетитом питается. Питается грудным молоком, естественно. Питаться будет до возраста 5-12 месяцев. В этом возрасте они переходят уже на естественное питание, то есть на рыбку. Яңа туған деңгіз мәшісі даими әнесі білен тұра біразына үсуге, ол енді күнігулерге кірішешек. Яңа артист үсіп жеткеш, оңа исім керек болашақ. Һәм традиция бойынша оның исімін шалылар сойлаяшақ. Ең мұхимі ол әнесі исімінің бірінші харифіне башланырға болырға тиеш. Әнесі ise Ванесса исімді. Қазір шолы дельфинарында Көньяк Американың дүр деңгіз мәшісі һәм бір төньяк мәшісі яши. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалықлар. 23 июльде футбол милли лигасы сезонында КамАЗ футбол клубының бірінші көшме матчы узашақ. Шолы клубы футбол қырында Олимп Долгопрудный командасы білен күш сынашашақ. Кеше автозаводчылар Гренада паркында соңғы тренировка өткерді, ертегі олар Мәскеуге ұша. Матчы кешкі 5-те башлана. Ескерті бұзабысы КамАЗларының Владикавказның Алания командасы білен ұшырашуы 1-1 есебі білен тамамланды. Иванованың текстильшігі білен 2-ші матчта клубы жеңу яулады. Футбол милли лигасының 2-ші турын нәтижелері бойынша символик жиылмаға кіртілген бірден-бір голны Александр Гаглоев кіртті. Бүгінгі шулар еді. Мен Алина Валиева сіздің білен сау болашам. Ихтибарыңыз үшін рахмет. Открылся новый магазин сантехники «Сантехдом». Богатый выбор унитазов, ванн, раковин, полотенцесушителей, инсталляции душевых ограждений, мебели, смесителей, аксессуаров. 27-15А.